Хайырлы кеш, эфирда яңқар чарылышы сіздің білән Рузельмин Галимов. Алға таба бүгінгі төп темалар хақында. 50 миллион долларлық проект. Қытай инвесторлары жолда түзілуші завод білән танышты. Бірсінде қуанышында болғанлары былай өліп жатайыр енді. Бүтін дүния мамық біләт болған еді. Қошқұртларны буып қонын іше. Дружба бақшашылық ширкетінде ешеушілер Чупакабрадан құрға. Балаларның жейгі yolu нешік ұйыштырылған? Шәһәр шетінде орнашқан лагерларның бірсінде хабаршымыз болды. Ақша білән ярдәм итеп, кішкене Амелияның көзін сақладылар. Шәһәрдәшібіз Жанна Фрискаға рәхмәтле. Қонағашы қора қаршы. Озған елда президент Рүстәм Миңнеханов 2 тапқыр Қытайға ішіліклі визит білән барды. Қазір шет ел вәкілдері өзлері Татарстанға келді. Кешелары башқалада болды, бүгін ise біздің шәһәрдә. Шолда ішіліклі визит білән Қытай Халық Республикасының Синьцзянь-Уйгур автоном районынан делегация болды. Очрашуның мақсаты иқтисад, сәуде, ауыл хуҗалыгы, мәдәни өлкәләрдәге элемтәләрне булдыру һәм ныгыту. Синьцзянь Қытайның иқтисад үшін ең оңайлы орында орнашқан. Шулай ук Ефәк юлы иқтисади поясының төзелеш зонасы да булып тора. Татарстан белән без логистик өлкәсенә кагылышлы хезмәттәшлекне киңәйтергә теләк бар. Моның өчен без Казан белән маршрут поезды төзергә ниятлибез. Бу эш уртак иқтисади үсешкә ярдәм итәчәк. Хакимиятте үткән киңәшмәдән соң Қытай инвесторлары төзелүче Хайыр заводы мәйданына юнәлделәр. Биредә суыткыч җайланмалар җитештерәчәкләр. Хайыр заводы Кипмастер мәйданында төзелә. Қытай кунаклары башкарма комитет җитәкчесенә заводның җитештерү этабына әзерләнүе хакында сөйләде. Төзелеш һәм җитештерү өчен гомуми инвестициялар күләме 50 миллион доллар. Бу әле акча күчерүнең беренче өлеше генә. Без ел саен ярты миллион дана җайланма җитештерергә ниятлибез. Аларны без Россиядә һәм якын чит илләрдә сатачакбыз. Товар әйләнеше 130 миллион долларга якын булачак. Рүстәм Миңнеханов Синьцзянь-Уйгур автоном районына барып кайтканнан соң Кытай һәм Татарстан арасында тыгыз элемтәләр урнашты. Президент алып барган стратегия республикага инвестициялар җәлеп итәргә ярдәм итә. Катлаулы икътисади чорга карамастан Татарстанда яңа җитештерү объектлары ачыла. Бу исә республика лидеры инвесторлар ышанычын аклый дигәнне аңлата. В данном случае город Набережный Челны. Чаллы, Кытай, Төрек, немец җитештерүчеләре өчен уңайлы шәһәр. Әлеге инвестицияләрне дөрес куллана белүдә мөһим. Моннан ике якта ота. Синьцзяньдә төп диннәрнең берсе ислам. Татарлар һәм уйгырлар арасында һәр вакыт туганлык җипләре нык икәнен тарихта раслый. Президент Республики Татарстан булды. Татарстан президенты вазифаларын башкаручы Кытайда булганда татар диаспорасы белән очрашты. Шуңа күрә халыклар арасындагы тугандашлык та уңай тәэсир итәр дип уйлыйм. Хайыр заводы җитештерү эшләрен башлагач бирегә 500 кеше эшкә урнаша алачак. Барлык хезмәткәрләр дә Чаллыныкы булачак. Завод инде 2016 елда ачылырга тиеш. Фәридә Сабирҗанова, Константин Величко, Чаллы ТВ, яңалыклар. Дружба бақшашылық ширкетінде ешеушілер Чупакабрадан құрға. Бақшашыларының көбісі жейгі шырда қышқырт асырый. Бұл ялларда ғына бақшада 20-ге яқын тауықны буып шығып кеткендер. Башқа тауықлар үрсе де құрға башлаған. Тауықларына түгіл, бақшашылар үзлері хафаға түшкен. Олар әлігі ертқыш білән нешік күрешірге де білмей. Тауықларға нинди хайван хұжым еткен хабаршыбыз ашылады. Тауықлар бітінісі өліп ята. Бірсінде қуанышында болғанлары былай өліп жатайыр енді. Бүтін дүния мамық біләт болған еді. Лутфуллиннар гаиләсе өчен ял иртәсе күңелсез вакыйгадан башлана сарайларында үлгән тавыкларына тап булалар. Гаилә кышкыртларны җәй көне ит һәм йомырка булсын өчен махсус асрый. Хәзер үлгән тавыклар урынына тагын 5-не алып куйганнар. Һөҗүм иткән хайван тавыкларның итенә кагылмаган, муеннарыннан буып канын гына эчкән ди хуҗалар. Кайсы Чупакабра инде, кайсы малай әйтә харып ди, казып керә икән ди, тешләп, даже ситканы ашап керә икән ди. Буып чыгып китә икән ди. Тәлке булса алып чыгып китәр инде, башка нәрсә шул икесе кала инде. Хәзер тавык оясын тимер сетка белән уратып алганнар җәнлек 18 см тирәнлеккә җир казып китәклеккә кергән. Ул урынны да калай белән каплап куйганнар. Әлеге җәнлек күршедәге тавыкларны да куркытты ди кош асраучылар. Кемнеңдер әтәчләре дә кычкырмый башлаган. Бакчачылар барысы да ерткычтан саклану чараларын күргән. Хәзер тавыкларны төнгә китәклеккә ябып куялар. Тавыклар савайып йөри башлады. Әкрен генә тавыш ишетсәләр дә кычкыралар, бергә өйләләр. Чыгып карыйсың, беркемдә булмый.
Белгечләр бу бернинди дә чупакабра түгел, һөҗүм итүче хайван урман кырларында яшәүче көзән диләр. Это хищник, который... Ул ерткыч тавыкларны буа, табигать аны аучы итеп яраткан. Әгәр ризык күп икән, аңа кан да җитә, кан аңа деликатес кебек. Әгәр ул тавык китәклегенә эләгә икән, ул бөтен тавыкларны үтерәчәк. Каннарын эчмәсә дә исән тавыкны калдырмаячак. Аучылар тавыклар тора торган урынны тимер рәшәткә белән киртәләп алырга киңәш итә. Көзән астан казып кермәсен өчен сарайның нигез өлешен бетон катнашма белән уратып алырга кирәк. Әмма капкын, агу ише әйберләр куллану тыела диялар, чөнки бу законсыз рәвештә ерткыч аулау булып санала. Гүзәл Шихапова, Илнар Харисов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Һәр елны июньнең 3-нче якшәмбесендә ак халатлы хезмәткәрләр һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Әлеге дата Россиядә 1980 елның 1 октябрендә гамәлгә кертелгән. Беренче санлы теш дәвалау поликлиникасы бәйрәм тантанасын башлап та җибәрде. Бирдә хезмәткәрләрне тәбрикләделәр, бүләкләр тапшырдылар. Арада Россия сәламәтлек саклау министрлыгы хөрмәтенә ия булучылар да бар. Алар белән хәбәрчебез Лейсан Ханова очрашты. Индира Мөхөтдинованың бүтін хезмәте беренче санлы теш дәвалау шифаханәсе белән бәйле. Ул инде 30 елдан артык бирдә стоматолог булып эшли. Бүген баш табиб урынбасары. Кояшлы Ташкентта туып үскән кыз язмышын Чаллы белән бәйләгән һәм бер кайчан да моңа үкенмәгән. Хезмәттәшләре һәм пациентлар өчен хөрмәткә ия кеше ул. Мама всегда хотела, чтобы я была доктором, чтобы я была врачом. Әнием минем гел табиб булуымны теләде. Мин исә биергә яратайдым. Хореография академиясына укырга кирдем. Әмма соңгы көнне документларымны кире алдык. Бәлки ул чакта бу адымымны бик аңлап та бетермәгәнмендер. Хәзер тормышымны стоматологиядан башка күз алдына да китерә алмыйм. Индира Мөхөтдинованың хезмәте ил күләмендә югары бәяләнде. Аңа сәламәтлек саклау тармагына керткән өлеше һәм күп еллык хезмәте өчен Россия сәламәтлек саклау министрлыгының мактау кәгазе тапшырылды. Югары бүләккә шулай ук аның коллегалары 30 елдан артык гомерләрен бирдә эшләүгә багышлаган Зөһрә Хәйретдинова һәм Ольга Пугачева да лаек булды. Монда зур награда, конечно, бу беренче. Мен бик шатланып каршы алдым инде бу награданы. Әйбәттә, миңа бик приятно. И мин уйлыйм, что бу награданы миңа мотор күзләремездән генә бирелмәгәндер дип уйлыйм. Хезмәтемез өчен бирелгәндер дип шатланамын. Я, конечно, не ожидала. Мин Шәфкать Туташның хезмәтен шулай югары бәяләүләрен көтмәгәндә идем. Үз һөнәрем белән горурланам. Балачактан ук медик булырга хыялландым. Башта курчакларны, аннары дусларымны дәвалап уйный идек. Әлеге мактау кәгазе шәһәрдәшләребезгә хезмәт ветераны тоныклыгы алу хокукы бирә. Бу аларның медицинада күп еллык хезмәтләренә лаеклы бәя. Лейсан Ханова, Арат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Хәзергә реклама бүленәбез, ул бик тиз узар, безнең телеканалда калыгыз. Балаларның җәйге ялы ничек оештырылган? Шәһәр читендә урнашкан лагерьларның берсендә хәбәрчебез булды. Акча белән ярдәм итеп, кечкенә Амелияның күзен сакладылар. Шәһәрдәшебез Жанна Фрискага рәхмәтле. Мясоперерабатывающий комбинат продает оптом и в розницу мясо свинины, колбасы, мясные деликатесы и шашлыки собственного производства в магазинах «Мясной пир» в поселке Нефтебаза и на базе Закамья 510 павильон. Телефон 20 13 19. От них нужно избавиться. Главное вовремя их обнаружить. Оснащение медицинских центров Pet Technology позволит на самых ранних стадиях обнаружить новообразование, чтобы вовремя начать лечение, или поможет вам убедиться в собственном здоровье. Pet Technology. Жизненно важно узнать вовремя. Тепло в доме, горячий обед на кухне – все это зависит от вас. Не забывайте за газ платить вовремя. Не ждите, пока вам его отключат и начислят пени. Лучше сразу оплатить и без газа не сидеть. Платите за газ вовремя. Никто не писал о нас, кроме вас. Заголовки, колонки, рубрики. О семьях, победах, мечтах и делах. О самой родной республике. Наша пресса, ТВ, радио, электронные и бумажные. Никто не напишет о нас, кроме нас. Для будущих нас важно. Татмедиа представляет конкурс средств массовой информации «Легендарные бренды Татмедиа». Примите участие в голосовании на сайте tatmedia.ru. Знайте легенды. Выбирайте бренды. В честь года парков и скверов телекомпания Челны ТВ и Радио Кунель приглашают взрослых и детей на большой праздник. 26 июня в 18 часов в Парке Победы торжественная церемония открытия скамейки влюбленных от Челны ТВ. Для вас развлекательная программа с конкурсами и призами, а также праздничный концерт с участием музыкальных коллективов города и звезд татарской эстрады. Весь вечер на сцене ваши любимые телеведущие и диджеи Радио Кунель.
Яңалқар чарылышын дөйем етебіз, сіздің білен эфирда Рузил Мингалимов. Жайғы шырда 15 мыңға яқын бала мәктеп яны һәм шәһәр шетінде орнашқан лагерларда ял ите. Саулық сәлемәтләндіру комплексында ғына жай дөйемында 4 мыңнан артық шәһәрдәшебез. Республика лидері һәм шәһәр җитәкчеләре дә балалар ялын оештыруга зур игътибар бирә. Татарстан буенча эшләүче 30 президент программасының берсе балалар ялын оештыруга багышланган. Илдәге икътисади хәлгә карамастан дәүләт бюджеты моның өчен акча бирүне туктатмады. Балалар ялы ничек оештырылган? Лагерда хәбәрчебез булып кайтты. Саулык сәламәтләндерү комплексына 3 лагерь крылатый, солнечный, звездный лагерьлары керә. Бүген бирдә 1000нән артык бала ял итә. Инде киләсе сменаларга урыннар калмаган диярлек. Теләкләре булган балалар 4нче сменага гына языла. Ял дәвамында балалар белән тәҗрибәле әйдәманнар эшли. Дети, конечно же, балалар бирегә килгәч, аларны икенче атмосфера каршы ала. Алар үз яшьтәшләре белән аралаша, коллективны берләштерүгә дә күп чаралар юнәлтелгән. Ул үзендә төрле сәләтләр ача. Балаларның күбесе биредә беренче җәен генә уздырмый, биредә төрле сәламәтләндерү, күңел ачу чаралары да уздырыла. В этом лагере лагерьдә тәмле пешерәләр, көн саен төрле чаралар уза. Мин инде 2нче ел ял итәм. очень нравится в этом лагере. Бик ошый, үзеңне ирекле итеп хис итәсең, рәхәт, өйдә күңелсез булыр иде, ә биредә ял өчен бөтен шартлар да бар. Һәр кич саен дискотекалар уза, шуңа күрә өйне сагынмыйм, боегып утырырга вакыт та юк. Быел балалар ялы өчен шартлар тагы да яхшырды ди белгечләр. Каникуллар башланыр алдыннан саулык ял итү комплексында төзекләндерү үткәрелгән. Условия самые стандартные, хорошие. Мы шартлар стандарт буенча яхшы, корпусларда ремонт булды. Биналарның фасадларын да төзәтеп чыктык, ишекләрне ясадык, сантехник яктан да төзекләндердек. Бер бүлмәдә 4 бала, һәрберсендә карават, тумбочка бар. Бюджет өлкәсендә эшләүчеләрнең балалары өчен 21 көнлек юллама бәясенең 85%-ын республика түли. Ял итүчеләр арасында 1000нән артык КАМАЗ хезмәткәрләренең дә балалары ял итә. Аларга юллама бушлай бирелгән. Аның бер өлешен республика 15%-ын КАМАЗ финанслаган. Гүзәл Шихапова, Илнар Харисов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Шәһәрдәшебез Амелия Галимова гаиләсе мәрхүм Жанна Фрискага рәхмәтле. Шоу-бизнесның иң яқты артистларыннан саналган җырчы моннан 1 ел элек бу нәни кызчык өчен 40 000 доллар акча күчерә. Жанна Фриска 2 ел баш мие яман шеше белән көрәшеп 15 июнь төнендә вафат булды. Аны бүген Мәскәү янында Никола Архангельский зиратында җирләделәр. Бу Амелия гаиләсе өчен зур югалту. Хәбәрчебез Лейсан Ханова Галимовлар гаиләсе белән очрашып кайтты. Вообще не поверилась, конечно, не хотелось мне, чтобы такой конец был ее. Я так надеялась, что она будет жива, здорова, и я так надеялась, что мы всей семьей выскажем ей лично благодарность за помощь Амелии. Галимовлар гаиләсе өчен Жанна Фриска үлеме аеруча тетрәндергеч. Җырчы рак белән авыручы кичкенә Амелияның бер күзен саклап калырга ярдәм итә. Баш мие яман шеше белән көрәшкән Жаннага ярдәм итү максатыннан Беренче канал һәм Росфонд игелекле кешеләр белән бергәләп 70 миллион сум акча җыйган иде. Артист исә сумманың яртысын рак белән авыручы балалар счетына күчерде. 8 сабый арасында шәһәрдәшебез Амелия да бар. У нас промежуток был буквально недели 1,5-2. Бер-ике атна вакыт үтү белән безгә дуслар шылтыратты. Сезгә Жанна Фриска ярдәм иткән дип әйттеләр. Без башта моны шаярту дип кабул иттек. Русфонд сайтына үзебез кирип карагач кына ышандык. Аның авыру турында да шул вакытта гына белдек. Амелияга хәзер 3 яшь, 2 атналык чагында аңа күз рагы, 2 яклы ретинобластома диагнозы куялар. Хәзер аның бер күзе юк, икенчесен саклап кала алганнар. Монда Жанна Фрисканың да өлеше зур. Лично у нас не получилось, конечно, с ней встретиться. Без аның белән исән чагында күрешә алмадык, әмма интернет аша гел сәламәтлеге турында кызыксынып тордык. Үзенә авыр булуга карамастан, ул гел савыгуына өметләнде, башкаларны да шуңа өндәде. Амелия бик акыллы һәм сөйкемле бала. Әти-әнисе аның нәни булса да бик максатчан булуын сөйли. Берничә көннән кыз чираттагы тикшеренү өчен әнисе белән Америкага юл тотарга тиеш. Әлегә кирәкле сумманың нибары 10ннан 1 өлеше генә җыелган. Бүген дә алар игелекле кешеләр ярдәменә мохтаҗ. Амелия, ты когда вырастешь, кем станешь? Врачом? Да. Врачом хочешь быть? Да. Деткам помогать, да? Детям? Да, дети. Еще кому? И маме. Америкага кадәр әле Галимовларны Мәскәү көтә. Инде берничә сәгатьтән алар башкалага юл тотачак. Гаилә шимбә көнне Беренче каналда Андрей Малахов тапшыруында катнашачак. Лейсан Ханова, Илнар Харисов, Чаллы ТВ, яңалыклар.
Изгі Рамазан айында Мәлекес орияғында яңа мәшіт салына. Аны озған елінің сентябрында түзи башладылар. Бинаның диварлары кирпештен, мәшіт 180 орынға есепленген. Ол 30 имәні исімін ертешек. Бұл зонада бір башқа мәшітте yok. Мен ойлаймын, Алла насип етсе, мұнда шығарым толы болыр деп намазлар, жымғалар, һәм ғайд бәйрәмнәре бітінесе де. Біздің спонсорлар біле сөйләшү бойынша, біз енді насип болса, мына бұл мәшітні шул сентябрь, октябрь айларына жеткеріп болмасмы дейбіз. Мәшіт түзіліші турында толырақ һәм шәһәрдә өткен бірінші тәрәвих намазлары хақында қибла тапшыруынан қарый аласыз. Рамазан айының бірінші қибла программасы ертеге Шол ТВ каналында 18 сағат 50 минутта эфирға шыға. Һәм ураза тотучылар игътибарына ертеге сәхәр ашау 00 сәгать 45 минутка тәмам булырга тиеш. Авыз ачу исә 20 сәгать 17 минутта. Тоткан уразаларыгызның савабына ирешергә язсын. Безнең яңалыкларны tvchiln.ru рәсми төркемендә карагыз. Шулай ук көн дәвамында 10-да, 12-дә, 14 һәм 16 сәгатьләрдә Шол ТВ центр каналыннан карый аласыз. Мин Рузил Мингалев белән саубулашам. Киләсе очрашуларга кадәр.